алга таба атлыйбыз һәм экраннар алдына Бахтиевка авылында гомер кичерүче мөхтәрәм якташыбыз Абдрахманова Гөлҗиһан Каюмовнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны балалары Мәскәү шәһәреннән кызы Гөлшат, кияве Рифкат, кызы Миләүшә, оныгы Амирчик, Мәскәү шәһәреннән оныгы Эльмира, оныкчасы Азалия, Ярчаллы шәһәреннән оныгы Венера, тормыш иптәше Ришат, оныкчалары Айгөл һәм Ильяс, Нарафаминск шәһәреннән оныгы Иршат, тормыш иптәше Гүлзира, оныкчасы Илзира ихластан котлыйлар. Безнең иң газиз, иң сөекле кешебез, әниебез, әбекәебез 1945 елның 20 августында Бахтиевка авылында дөньяга килә. Киң күңелле, олы жанлы, татлы сүзле әниебез. Ул күп кайгы хәсрәт күргән. 55 ел бергә әтиебез белән яшәп, дөньяның әшесен, тешесен, кайгы хәсрәтен дә бергә бик күп татыганнар. Балаларына да әти-әни назын мулдан татыттылар алар. Әле озак түгел генә әтиебезне кызганычка каршы соңгы юлга озаттык. Бу югалту барыбыз өчен дә бик авыр булды. Ләкин әниебезнең терәкләре булып, Аллага шөкер, без бала аныклары калдык. Әниебезне авылда олысы да, кечесе дә хөрмәт итә. Барысына да хәленнән килгәнчә ярдәм кулын суза, татлы киңәшен бирә. Авылда тирә күршеләр дә үзен нык яраталар. Аның бер ши өстәле мул, кайнар пәрәмәчәләре табында. Үзем язам, үзем ул пәрәмәчәләрнең исен Мәскәүдә дә сизәм шикелле. Бүгенгесе көндә Аллага шөкер, әни янында кече кызы Миләүшә, оныгы Амирчик белән яши. Әниебез безне дә, олы кызын, онык-оныкчыкларын көтеп ала кунакка шатланып. Бөтен яхшы сүзләр, теләкләр әникайыбыз сиңа. Рәнҗемә, кичер үзебезне. Бу дөньяда без бәхетле син булганга, әникаем. Килеп керсәк, ачык өебез, шалтыратсак, татлы сүзең, кирәк киңәшең, барысы өчен дә сиңа мең рәхмәт, әни. Озак яшә, кайгы хәсрәт күрмә, сәламәт бул, дугаларыңнан зинһар безне ташлама. Кадерле әбекәебез, без синең оныкларың булуга бик горурланабыз. Һәм синдәй әбиләр сирәк булуын тагын бер тапкыр әйтәсебез килә. Син картлык елларың белән санашмыйча, без кайткач кунак итәсең. Иң тәмле ашларың белән сыйлыйсың. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Без синнән бары үрнәк алып яшибез. Хәлләрең диеп, әни сорый. Бер көн калмый хәлемне белмичә. Шатлыгымны тоеп яши ул. Кайгым булса, калмый сизмичә. Әнием, бәгрем, нинди олы зат син, нинди рәхәт әни диюе. Әнием диеп сорау биргән чакта, шул сорауга җавап белүе. Әни өчен бала инде. Көн, төн уйлый, йөрәк парәсен. Ниләр булды? Кая югалды ди, бирми торсаң бер көн хәбәрең. Исән генә булыгыз сез диеп, елап-елап укый дугасын. Әниемнән изге дуга алам, чөнки беләм, кабул буласын. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемә дип авыр чакларда. Рәхмәт сиңа, шиксез рәхмәтем, әле син бар мине якларга. Куанычым, шатлык, таянышым, сердәшем син, якын дус сыман. Яшә әни, яшә җир йөзендә якын кешем булып кал һаман. Кадерле Гөлҗиһан апа, без дә бала аныкларыгыз, оныкчыкларыгыз теләкләренә ихлас күңелдән кушылабыз һәм матур сәлам итеп алдагы җырны юллыйбыз. Yoklay mine erkeğinin duaları. Taşlama erkeği taşlama, yine yüzüge duanlan. Taşlasan izgi duanlan, min bexetli bulalmam. Taşlama erkeği taşlama,
taşlasan izgi dığandan meni bäxetli bolalmam. Tılsımlı da şifalı da enekeynin duygaları, duygalarının şadlıkına titire durganları. Taşlama enkey taşlama yine izge tuğanım. Taşlasan izgi dığandan meni bäxetli bolalmam. Babatlıyım minde erkeyden ürengen dığalarını. Şikereren tükülmüş eşimin min sezge devalarını. Taşlama erkey taşlama yine izge dığanın. Taşlasan izgi dığandan meni bäxetli bolalmam. Taşlama erkey taşlama yine izge dığanın. Taşlasan izgi dığandan meni bäxetli bolalmam. Taşlasan izgi dığandan meni bäxetli bolalmam.